Юлдан китеп баручы бер җәяүле шүлмәк күреп кала һәм аны таягына эләктереп читкә ыргыта. Мөселман кешесе юлчыга комачаулардай зарар китерердәй әйберне юлдан читкә чыгарып ташларга бурычлы. Тик шүлмәк эчендә йылан булган икән. Йылан шүлмәктән чыгып җәяүлегә ташлана. Йылан күз алдында зурая башлый. Шүлмәктә чагында 2-3 карыштан артык узын булмаган бу йылан 5-6 колач озынлыгына җитә һәм юлчыны буа башлый. Юлчының тын алырлык та хәле калмый. Ярдәм итәрдәй берәй җан иясе юк микән диеп, тирә-ягына күз сала. Капыл җәяүле гаскәрнең 5 солдаты күренә. Бәләгә тарыган җәяүле баштан аяк коралланган солдатларга кычкыра. Әмма солдатлар аңа игътибар итмичә үтеп китәләр. Йылан табышын бугуна дәвам итә. Бәләгә тарыган кеше котылудан өметен үзмәй. Берәйсе килеп чыкмасмы диеп, тагы юлга кайрылып карый. Анда 30 солдаттан торган атлы гаскәр күренә. Бүтән көчен җыеп, бәләгә тарыган юлчы аларга кычкыра, ярдәм итүләрен үтенә. Солдатлар бәләгә эләккән кешене күрмичә үтеп китә. Бүтән көчен җыеп, бәләгә тарыган юлчы аларга кычкыра, ярдәм итүләрен үтенә. Тик солдатлар бәләгә эләккән кешене күрмичә үтеп китә. Бераздан юлда зәгыйф кенә, ябык, йолкыш кына бер кеше күренә. Шатанлый килә ул. Җәяүле гаскәр дә, атлы гаскәр дә коткармады. Бу мескен генә кешенең ярдәме тиер микән дип икеләнә хәле мөшкел юлчы. Шулай да бүтән чарасы калмагач аңа эндәшә, ярдәм итүен үтенә. Ябык юлчы ниндәйдер дуга укып, шүлмәкне юл читенә куя. Йылан яңадан бәләкәй хәленә кайта һәм шүлмәккә кереп юала. Бәләдән котылган кешегә коткаручысы шушыларны сөйли. Җәяүле гаскәрнең 5 солдаты, 5 вакыт намазың. Син 5 вакыт намазыңны укымагансың. Шуңа күрә теге 5 солдат сине күрмәгәндә, ишетмәгәндә, дип аңлаткан әүлия. Ә инде атлы 30 гаскәр 30 көнлек уразаң. Син ураза тотмагансың. Шуңа күрә алар сиңа ярдәм итмәгән. Кайчандыр бер фәкыйргә ярты әпәйне садака итеп биргән була юлчы. Ябык, шатан кеше ана шул садака икән. Ихлас күңелдән бирелгән садака әдәм баласын бәләгә тарыганда хәленнән килгәнче коткарырга тырыша. Кадерле мөселман кардәшләрем, биргән садакаларыгыз ихлас күңелдән булсын.